Соңғы 3 елда Татарстанда ил күләм проектларын гамәлгә ашыру өчен 88 миллиард сум акча тотылган. Шуның 65 миллиард сумыннан артыгы федераль бюджеттан. Быел республика 11 федераль программаны үтәүдә катнаша. Эшләрнең ничек барышы турында киләсе репортажда. Я сам балалар бакчасында менә ярты елдан артык инде нәниләрне 3 телдә сөйләшергә өйрәтәләр. Иртәдән кичкә кадәр инглиз, татар һәм рус телләрендә җырлыйлар, уйныйлар, үзара аралашалар. Төрле телләрне өйрәнү өчен махсус җайланмалар белән җиһазландырылган лингофон кабинеты да бар. У нас даже ребенок в выходные и то хочет в садик приходить. Татарстанда 3 елда 12 меңгә якын урынга исәпләнгән 50 балалар бакчасы төзелгән. Быел демография, торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проектлар буенча 16 йорт төзелә. Төп бурычларның берсе бакчаларда ясли төркемнәрен арттыру. Всеми ставит задача, чтобы мы помогли. Biz төбәкләрдә балаларны урыннар белән тәэмин итәргә булышабыз. Әлбәттә, федераль ярдәм барыннан да элек яшь ярымнан алып 3 яшькә кадәрге балаларга юнәлдерелгән. 187 лицейда безне кадетлар башка сыйныф укучылары каршылады. Укучылар әйтүенчә, монда күңелсез дәресләр юк. Стандарт булмаган методлар белән өйрәтәләр. Психологик кушану бүлмәсе, бассейн, кино кабинеты бар. Барысы да кызыклы. У нас расставлены стойки с настольным футболом, с настольным теннисом. Билим бирү учреждениеларыннан тыш зур Казан бөҗрасында карадылар. Аны имин сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча 1 елда төзеделәр. Хәзер Вознесение трактын коралар. Шәһәрдә М7 федераль трассасына яңа чыгу юлын төзиләр. Национальный проект – это прежде всего не приведение автомобильных дорог. Ил күләм проекты буенча беренче чиратта автомобиль юлларын тиешле хәлгә китерү генә түгел, ә кешеләргә уңайлы транспорт инфраструктурасын булдыру да ул. Медицина университеты өчен Эдис медицина компаниясында яңа мөмкинлекләр тудыралар. Студентлар операцияны уен аша экранда ясый. Барлык процессны да сиземлиләр. Халыкара кооперация һәм экспорт ил күләм проекты ярдәмендә роботлар бөтен дөнья буенча халыкара күргәзмәләрдә катнаша. Соңгы пункт хәзерләүчеләр кооперативы булдыру. Бусаганы атлап күрүгә шалфей, канәфер, ромашка үләннәре исләре белкереп тора. Монда шәй үләннәре саклана. Аларны илнең 60 төбәгенә кече, урта һәм шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм ил күләм проекты буенча тараталар. Киләчәктә мондый җыелмалар даруханәләрдә дә сатылырга мөмкин. Это очень хорошая идея для того, чтобы вот такой нелекарственный продукт. Бу бик яхшы башлангыч. Дару үләннәре белән табиблар да яхшы таныш булырга тиеш. Бу зур индустрия, дарухана оешмалары, дистрибьюторлар менә дигән ил продуктын тарату буенча шундый мөмкинлеккә ия. Быел Татарстанда 11 ил күләм проект буенча 45 төбәк программасы гамәлгә ашырыла. За 3 года мы на реализацию Проектларны гамәлгә ашыру өчен 3 елда 88 миллиард сум тотылган. Шуның 64 миллиард ярым сумы федераль бюджеттан. Ел ахырына кадәр 192 капиталь төзелеш һәм юл хуҗалыгы объекты. Шул исәптән социаль инфраструктура объектлары файдалануга тапшырылырга тиеш. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.